Бисмиллаһир рахманир рахим. Рәхмәте вә мәрхәмәте безләргә чиксез дәрәҗәдә киң булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга Башкортстан татарлары милли-мәдәни автономиясенең нәүбәттәге программасын тәкъдим итәбез. Әссәләмегаләйкүм, газиз имандашлар! Без сезне янәдән Ихлас мәчетенең телевизион студиясендә сәламлибез. Газизләрем, галәм ул бөек бер кеше. Кеше дә кечкенә бер галәмдер. Ошбу нәсыйхәтләргә таянып, бүген сезләргә татар профессиональ сәхнәсенең йолдызлары, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия драма театры артистлары белән сезләрне таныштырачакбыз. Әйдәгез әле, күренекле артистлар, сәхнә йолдызлары Рамил һәм Илсөя Тухватуллиннар белән әңгәмәне карап үтик. Аларның күңел шәрифләрендә нинди галәм, ниләр бар икән, боларны хәзер фикерлибез. Хуш килдегез безнең студиябезгә. Рәхмәт сезгә, исәнмесез. Әйтәләр бит, җирләрдән күкләргә ирешкән бер моң, бер хис бар. Ул мәхәббәт белән типкән йөрәкнең тавышы. Менә бер буын яшьләр инде сезнең мәхәббәт белән типкән сәнгатькә, Раббымыз Аллаһка, халкыбызга мәхәббәт белән типкән йөрәгегезне тыңлап җитештеләр. Әйтегез әле, сәнгатькә мәхәббәт. Ә бит сәнгать ул Аллаһының сыйфаты, Аллаһының 99 исеменең берсе. Ә сез аны үзегез ничек фикерлисез? Сезнең аңлатмагыз хак булды, чөнки мәхәббәт ул чынлап та ул кешене яшәтүче, бар итүче, хәтта юк итүче дә, чөнки ул зур көчкә ия. Без мәхәббәт җимешләре барыбыз да, чөнки ата-аналарыбыз һәм Аллаһы Тәгалә теләге буенча гына без бу дөньяда кунак булып килгәнбез. Шуңа күрә инде без менә шушы вазыйфаны үтәргә тырышабыз. Балаларыбызны тудырып, аларга мәхәббәтне бүләк итәргә иң беренче чиратта, мәхәббәтле булып яшәүгә шартлар тудырырга тырышабыз. Без инде ике төрле, мәсәлән, тәрбия алган, ике төрле әти-әнидән туган балалар безне мәхәббәт кавыштырды. Ул да бит инде бөтен җирдә мәхәббәт. Һәм иң мөһиме, иң әһәмиятлесе минем өчен, кеше үз эчке дөньясында ул мәхәббәтне нык итеп сакларга тиеш. Менә мин шуны гына әйтәсе килә. Мәхәббәт инде ул тагын да бер аның төшенчәсе бар, ул барыбер инде ул ул хатын-кыз. Ә менә янымда минем тормыш иптәшем, минем яраткан Илсиям утыра, шуңа күрә менә ул, ул да мәхәббәтле сүзләр әйтсен әле. Кушылам Рамилнең әйткән сүзләренә. Әлбәттә инде без бала чактан әти-әниләребезнең, әби-бабайларыбызның моңнарын, фикерләрен, киңәшләрен тыңлап үскән балалар. Шуңа күрә сез әйтмешли, сәнгатькә каян килгән мәхәббәт, мәхәббәт шуннан тугандыр инде ул, безнең табигатебездән. Балалар, бабайларыбыз, әбиләребез калдырган мираслардан кулланып, шул мәхәббәт безгә тудыргандыр сәнгатькә, театрыбызга. Тагын бер мәхәббәт шул инде ул. Гаилә мәхәббәте турында сөйләде Рамил, мин сәнгатькә мәхәббәтне әйттем. Тугры фикер. Менә әйтәләр бит, һәр гасырның, һәр дәвернең иң көчле коралы ул көләч йөз, татлы сүз диләр. Әйе. Чөнки сүз бәндәләрне Күкләрдәге әллә нинди хикмәтләр белән мәхәббәткә кавыштыра. Шул сүз урынсыз булса, ул нәфрәткә дә кавыштыруы мөмкин. Шулай. Ә шулай да дуслык, мәхәббәт, ул йөрәкләрдән йөрәкләргә капка ачучы көч, тәрәзләрдән тәрәзләргә яктылык бирүче көч. Менә Камал театры үзенең Нәүбәттәге гастрольләрен Уфада үткәрә. Уфа халкы, Уфа халкын сез гашыйк иттегез, бу театрның профессиональ дәрәҗәсе гаять югары. Менә сез бу театрда хезмәт итәсез. Сез халкыбызның һәм бәхетен, һәм шатлыгын, һәм хәсрәтен йөрәкләренә мәгънәви орлыклар итеп саласыз. Әйтегез әле, бу хезмәтегез сезгә җиңелгә киләме, авырга киләме, шатлыккамы, куанычкамы? Сез үзегез моңа нинди бәя бирәсез? Бу сорау Катлаулы. Бик катлаулы. Чөнки һәр кеше сау-сәламәт кеше булган кеше, ул әлбәттә инде ул кәсепле булырга тиеш. Безнең кәсебебез, язмышка рәхмәтебез, рәхмәтлебез, ул безнең сәнгать белән бәйле, театр жанры белән, театр сәнгате белән бәйле. Шуңа күрә инде ул, әгәр дә син эшләгән хезмәтеңнән канәгать икән, әгәр дә син ләззәт аласың икән, миңа калса, ул бик зур бәхет. Илсөя ханым, Ислам галимнәре болай дигәннәр, Хатын-кыз мәсьәләсе шулкадәр мөһим һәм тормышыбыз аларга шулкадәр нык бәйләнгәндер ки, без, ирләр, бу дөньяда хатын-кызларыбыз аркасында гына яши алабыз. Бу, шөһрәтле феминист Закир Кадыйри бабабызның сүзләре. Ә менә бер ислам галиме, хәзрәте Гали ибн Талиб Болай дип әйтә сала. Хатын-кызларда бик күп начар нәрсәләр бар. Менә шул начар нәрсәләрнең безнең өчен иң начары, без алардан башка яши алмыйбыз. Бу, хакыйкать, бу дөреслек. Хатын-кызны Аллаһ Тәгалә барыбер ир-атлардан өстенрәк, зиннәтлерәк итеп яраткан. Аның дәлиле дә бар, Менә сабый тугачтын, әнисе дә аны ярата, әтисе, бәлки, тагы да ныграк яратадыр, ләкин сабый әнисенең күкрәгендә, әнисенең түшендә утырырга ярата. Менә бу, моның дәлиле, исбаты, хатын-кыз өстенрәк итеп яратылган. Илсөя ханым, менә сез Бу дөньяга каян килгәнегезне, ни өчен килгәнегезне һәм кая китәчәгебезне дә белеп яшәүче, социаль яктан җитешкән ханымнарыбызның берсе. Сез моны үзегез ничек күрәсез? Әйтәләр бит, хатын-кыз ирне ир иткән дә, юк иткән дә хатын-кыз дип. Сез әйткән сүзләрнең бер өлешенә бәлкем ул да туры киләдер, бүгенге көн карашыннан. Әлбәттә, хатын-кыз Аллаһ Тәгаләнең дөньяның, тормышның дәвамчысы итеп биргән. Аллаһ Тәгалә хатын-кызга әни булырга бәхет, шундый бәхет биргән. Тәрбияләү ягыннан да хатын-кызга бик күп вазыйфалар биргән Аллаһ Тәгалә. Әлбәттә, хатын-кызның роле бу тормышта бик зур һәм җаваплы. Шуңа күрә хатын-кызларга Аллаһ Тәгаләнең биргән барлык матур сыйфатлары гына булсын иде хатын-кызларда. Тормыш булгач, төрле хатын-кызлар бар, төрле холыклылар да бар. Әмма шуңа да карамастан, Аллаһ Тәгалә безгә барыбер үзенең шундый матур сыйфатларын иңдерә, дөньяның матур якларын күрергә өйрәтә. Менә шушы сезнең бүген килгән Ихлас мәчете дә безгә тагын бер шуны исбатлады. Сезгә менә чын күңелебездән, ихлас күңелебездән рәхмәт әйтәсебез килә. Шундый биналарыбыз булганда, сезнең кебек шундый шәхесләребез булганда, тормышның матурлыгына өйрәтү китапларын сез тәкъдим иткәндә, шундый ярдәм белән яшәгәндә, әлбәттә, дөньябыз матур булыр һәм хатын-кызларыбыз тагын да матур булып, тагын да саф булып, дөньябызны тагын да матурландырырлар, үз өлешләрен кертерләр дип уйлыйм. Рәхмәт төшкере. Инде бер социаль мәсьәлә. Сорау. Менә әһле ислам галимнәребезнең берсе болай дип бәян итә. Хатын-кызның көнләшүе ышанмауда ди. Ә менә ир-атларның көнләшүе ышануда ди. Әйтегез әле, бу ничек килеп чыгуының сәбәпләрен ничек сез аны аңлыйсыз, ничек күрәсез? Ну, әле бу галим сүз әйтте дә, ул хак сүз дигән сүз түгел. Шулай бит, ул бәхәсле, әлбәттә. Чөнки ул да бит адәм баласы, Аллаһ Тәгалә генә генә ул камил әйтә ала, камил юнәлеш бирә ала. Шуңа күрә ул галимме, башка кеше әйткәнме, теркәгәннәр, ләкин ул теге аксиома түгел. Чөнки гомумән ул хис көнләшү, ул көчсезлекне белдерә торган хис миңа калса. Тугры фикер. Бары тик үзенә ышана торган, ышанган кеше һәм үзенең янында, янәшәсендә тормыш иткән кешегә нык теге аяк басып, аяк терәп яшәгән кеше булса, ул бер бер кайчан да үзенә шундый тискәрерәк хис дип саныйм мин аны. Шуңа күрә ул аңа бирешмәс. Ул аннан көчлерәк булырга тиеш. Һәрхәлдә. Ул аннан соң көнләшүне, әлбәттә, иң беренче чиратта мәхәббәт белән бәйлиләр. Чөнки бу инде шәх, шәхси милек итеп карау, яки җөргән кызмы, хәләл җефетеңме, хатыныңмы, ул менә карга, мәсәлән, кемгәдер анда нәрсәдер тиешле хәрәкәт ясамаган, яки кулын куйган, яки яулыгын дөрес бәйләмәгән, төрле дәрәҗәдә һәр кешенең көнләшү шулай бит инде. Ләкин ул инде миңа калса, артта калган бер ни инде ул, сыйфат дип әйтим инде. Аннан арынырга тиеш адәм баласы, аннан өстенрәк булырга тиеш. Бу, әлбәттә, хатын-кыз бәйрәме бер яктан инде ул бер көн белән генә бәйле рәсми рәвештә уздырыла, икенче яктан миңа калса инде ул чак кына дөрес тә түгел, чөнки хатын-кыз бәйрәме ул көн дә булырга тиеш. Чөнки хатын-кыз дигәндә иң беренче чиратта, әлбәттә, һәр кешенең әнисе күз алдына килә. Димәк, ул хатын-кыз бәйрәме әниләр бәйрәме. Аннан соң безнең балаларыбыз барлыкка килә, хәләл җефетләребез бар күз алдына килә. Аларның бәйрәмнәре көн дә булырга тиеш. Менә гомумән без аларга көндәлек менә шулай кайвакытта ул бик үк бәйрәм төсен алмаган көннәрендә бәйрәм төсе итеп бүләк итсәк, көн саен бәйрәм итерлек яшәсәк, миңа калса, ул инде бик рас һәм дөрес булыр иде. Чөнки хатын-кыз безне ир-атларны ир-ат итүче, нәселләрне дәвам иттерүче, итүче хатын-кыз ул. Безнең өчен ул әүлия дәрәҗәсендә булырга тиеш. Һәм менә әгәр дә инде ул рәсми әйтсәк, инде чынлап та ул инде ул Ауропада барлыкка килгән бәйрәм. Аны үзебез беләбез, ничәнче елларда бу 45 ничәнче елларда хәтерләмим, шул 40 елларда барлыкка килгән бәйрәмнәр дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә ул бөтен дөньяда бәйрәм ителә. Мәсәлән, минем теләкләрем шул, хатын-кыз, әлбәттә, инде ул, ул көчсезлеге белән көчле. Ул хатын-кыз булып калсын и, һәрвакытта да, һәрдаим, нинди шартларда яшәсә дә. Эмансипе яки ирләргә охшарга тырышып, феминистлык юнәлешләреннән читтәрәк торсын и, чөнки хатын-кыз безнең күз алдында ул, әлбәттә, инде ул чәчәк бәйләме. Шуңа күрә аларга менә шулай матур иттереп үземнең менә ике кызыбыз бар безнең Илсия белән. Аларга менә иң беренче чиратта хатын-кыз бәхете, гаилә бәхете телисе килә. Ә инде гомумән бөтен хатын-кызларга миңа калса ул бәхет комачауламас. Булмаганнарын булсын и, үзләренең икенче өлешләрен тапсыннар и, бәхетләрен тапсыннар и. Саулык, сәламәтлек, хәерле озын гомерләр телисе килә шул. Газизләрем! Әлбәттә, һәр милләтнең бөеклеге, җитешкәнлеге аның галимнәренең, драматургларының, спорт, сәясәтче һәм төрле юнәлештәге мәшһүр улларының, булдыклы кызларының булуыннан гыйбарәт. Әйтегез әле, менә быел инде олуг Ватаныбыз Русиядә театр елы игълан ителде. Димәк, хөкүмәт, милләт сәнгатькә йөзе белән борылсын, дигән ишарәттер бу. Әйтегез әле, татар дөньясында профессиональ драматурглар ничек җитешә? Бер өмет белән яшәргә хакыбыз бармы? Әлбәттә, өметсез шайтан гына диләр, Алла сакласын, аны телгә алсак та, һәрхәлдә инде ул сәнгать тә аз гына булса да шайтани заттан бер сыйфатка иядер. Чөнки сәнгать үзенә күрә инде ул, ул урысча искусство искушение белән бәйле. Сәнгать гомумән аның вазифасы әлбәттә инде ул кешенең җанын чистарту, зәвыкны яхшыраттыру, камилләштерү. Ниндидер югары катлам фикергә өйрәтү. Тугры, тугры фикер. Әлбәттә, югары катлам фикер йөртер өчен, әлбәттә, аның язма әдәбиятта башкаручылар булу зарур. Чөнки язма әдәбиятсыз, драматургиясез театр булмый, гомумән. Чөнки автор, язучы әсәрне театрга алып килмәсә, аны сәхнәгә куеп булмый, сәхнә куелмагач, спектакль булмый дигән сүз. Димәк, театр юкка чыга. Шуңа күрә ул бөтен театрлар, театрлар өчен дә, гомумән, безнең татар милләт милләт өчен генә түгел, гомумән бөтен театрлар өчен дә ул зур проблема драматурглар булу. Чөнки без без аны классик дип әйтәбез, классик язучыларыбызны, ул әлбәттә инде ул үткән заманда хезмәт иткән, аны ул бүгенге көндә классик дип саналган әсәрләр, алар һәрвакытта да тәэмин итеп торалар театрның репертуарларын. Әмма бүгенге көн драматурглар белән, миңа калса, бүгенге көндә аз гына котлы кичерәбез без. Чөнки ул ике көндә генә тумый, ике көндә генә барлыкка килми торган. Ул зур талантка ия булыр өчен аңа бик күп еллар буе укырга кирәк. Театр эшен, эчке дөньясын белергә тиеш инде ул. Шуңа күрә театр елы игълан ителгән икән безнең дәүләтебездә. Миңа калса, ул проблемага да йөз белән борылу проблемасыны, проблеманы һәм проблеманы чишергә теләк белдерү дигән сүз миңа калса ул. Менә безнең иң беренче чиратта без борчылабыз үзебезнең милли театр өчен. Һәр милләт үз милләте өчен борчылырга тиеш. Шулай бит инде. Бу табигый. Әй, бу табигый хәл. Шуңа күрә мин инде үзебезнең бүгенге көндә драматургияләрнең, драматургларның санын, мәсәлән, ун мәртәбә күбрәк булса, яхшырак булыр иде дип әйтер идем. Чөнки барыбер ул менә күп булган саен нидер ярыш бара, бәйге бара, талантлар алга чыга, талантсызрагы төшеп кала дигәндәй. Ә болар 1, 2, 3 булганда гына анда конкуренция юк. Шуңа күрә инде ул ничектер, нидер дәрәҗәдә процесс саи. Шуңа күрә бу, бу мәсьәлә бүгенге көндә менә миңа калса бик ачык. Драматургларның саны да булырга тиеш, әлбәттә, әлбәттә сыйфаты булырга тиеш. Арттырырга тиеш. Аллага шөкер. Бер өмет белән яшик без дә. Һәрвакыттагыча. Рәхмәт, туганкаем. Димәк, сезнең гаиләгез Безнең караштан, төпле, гыйлемле, мәгърифәтле, чәчәк кебек бер гаилә. Аллага шөкер, әйе. Без сезләргә тагы да бәхет, бары тик бәхет теләп догалар кылмактабыз. Рәхмәт. Шулай Рәхмәт. булсын, амин. Амин. Халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе итүче Габдулла Тукай үзенең әнкәсе хакында менә шулай яза. Бар күңелләрдән җылы, йомшак синең кабрең ташы. Шунда тамсын күз яшемнең ачысы һәм татлысы. Җир йөзенең дүрт кыйтгасында үткән атнада Халыкара хатын-кызлар көне билгеләнеп үтте. Бу вакыйга безнең олуг Ватаныбыз Русиядә дә һәм җәннәт кебек мәмләкәтебез Башкортстанда да әнә шулай билгеләнде. Күрегез, карагыз, белегез, бу бәйрәм Кырмыскалы районы Бозаяз авылында шундый хайран тамашага әйләнде. Бүген хатын-кызлар көненә багышланган концерт оештырабыз. Ул концертны оештырганга бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Безнең авылдашыбызга, безнең меценатыбызга Айрат Мударисовичка, Сулеймановка бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Бөтен хатын-кызларны, әниләребезне, әбиләребезне, нәнәйләребезне, апаларыбызны котлыйсым килә киләчәк бәйрәм белән. Аларга зур итеп Сәламәтлек телим, озын гомер, гаилә бәхете телибез. Улларын һәм кызларын үзенә гашык иткән аналар, әнкәйләр бәйрәмендә Ихлас мәчетебезнең телевизион студиясе әңгәмә алып барды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Саумы, Бызаяз. Күңелем солтаны, җиләс җилләрендә әнкәмнең догасы бар. Шадра гөмбәзләргә сыенганнар, нечкә каләм-каләм манаралар. Өйләребезгә ямь, ашларыбызга тәм, йөрәкләребезгә илһам бирүче газиз әниләр, апалар һәм сеңелләр. Без күңел түребездә сезгә карата әйтеп бетерә алмаслык ихтирам, тирән моң һәм мәхәббәт йөртәбез. Олуг бәйрәмебез, Халыкара хатын-кызлар көне, әнкәләребезнең көне мөбарәк булсын. Әйе, бу дөньяда безләрнең җаннарыбызга рәхәт, тәннәребезгә сихәт бирүче әниләр бар. Без бу дөньяда әниләребез аркасында гына яши алабыз. Шуның өчен дә динебез ислам әниләргә ир-атлардан өстенрәк дәрәҗә биргән. Аның иң көчле дәлиле шуннан гыйбарәт. Күрәсез, сабый дөньяга килә. Сабыйны әнкәсе бу кадәр ярата. Бәлки, әтисе әнисеннән дә ныграк яратадыр. Ә шулай да сабый әнкәсенең күкрәгендә утырырга ныграк ярата. Менә бу табигый күренеш. Димәк, гомер кичергәндә әнкәләрнең урыны бу дөньяда өстенрәк. Әниләребез, гаиләбезнең кояшы кебек. Кояш тирәсендә ничек җир шары әйләнә, аның җылысында, аның яктысында, гаиләдә дә шулай. Әнкәбез тирәсендә, аның балалары, ире, аның шәрәфендә, аның җылысында гомер кичерә. Газизләрем, бөек ислам галимнәребезнең берсе Риза Фәхретдин болай дигән, Без бетә торган кавым түгел, бәлки дөньяда мәңге торыр һәм башка милләтләр белән җир йөзеннән файдаланып яшәр өчен килгән милләт балалары. Ә шулай да мәңгелек ул Аллаһы Тәгаләгә генә хас сыйфат. Безнең халкыбызда, кояш кебек. Шулай яктыртып, җылытып илебезне гомер кичерә. Димәк, бу җиһанда кояш никадәр яшәсә, безнең халкыбыз да шулай кояш кебек кыямәткә кадәр яшәячәк. Мин тагы да сезләргә, безләргә күкрәк сөтен хәләл иткән әниләребезгә Бәхет, бары тик бәхет телибез. Бу көндә Нефтекамск дәүләт филармония артистлары халкыбызны үзләренең сәнгате белән гашыйк иттеләр. Филармониягә килгәндә, филармониябез 20 ел эшләп килә. Үткән ел без аның юбилеен үткәрдек. Э, филармониядә 100 гә якын кеше эшли. 6 концерт бригадасы. Ул инде менә Башкортстанда бердәнбер мари төркеме, бердәнбер профессионал татар төркеме, башкорт төркеме, бию ансамбле, цирковая бригада эшләй. Э, биючеләргә килгәндә, биючеләребез э, инде күп илләрдә булдылар. Кытайда булдылар, Италиядә булдылар, Испаниядә, Эстониядә булдылар. Шуңа күрә алар инде менә э, Россиябездә яшәгән бөтен халык, бөтен милләт биюләрен башкаралар. Безнең төркемгә килгәндә, үзебез инде бик күп эшлибез Татарстанда. Башкортстанда булмаган районыбыз юктыр. Шуннан инде Пермь өлкәсе, Себер якларына, безнең бит Нефтекамский урнашкан шундый урында, бер яктан Татарстан, бер яктан Пермь өлкәсе һәм Свердловск өлкәсе. Шуңа күрә без инде үзебезнең читтә яшәгән милләттәшләребез татар-башкорт халкына кайда алар күпләп яшәйләр, без шунда барып концертлар куябыз. Бу авылга ничек килеп, килеп эләктек дигән э, сорауга ел башында без плановый концерт белән килгән идек. Килештергәннәрдер инде. Менә шулай итеп 7 мартка хатын-кызлар э, бәйрәменә безне э, тагын чакырдылар. Эзләнеп чишмә сулары, Эчик дустым туйганчы, Яман сулап кайттык сагынып, Җылы күңел тулганчы. Җирләрдән күкләргә ирешкән иң моңлы аваз ул мәхәббәт белән типкән йөрәкнең авазыдыр. Әниләренә мәхәббәт, өлфәт йөрткән халкыбыз бу бәйрәмне әнә шулай бәяләделәр. Без бит инде бик риза, бик күңелле бәйрәм. Язның шул тиклем матур көнендә безнең авылның элеккеге җегете, әлеге җегете Сөләйманов Айрат Мөдәррис улыннан безгә зур бүләк булып тора бүгенге концерт. Бу бит инде хатын-кызларны ирләр затыннан, бөек затлардан безнең бөек затларга шул тиклем әһәмиятле булып тора. Бүгенге концерт бүләк булып тора. Безгә истәлек булып калыр дип уйлыйбыз. Без аларга шушы ир егетләребезгә озын гомер, корычтай сәламәтлек теләп, Калабыз инде үзебездән килгәнчә. Бүгенге кичә Меркурий белән бик нык зур бәйләнештә тора. Айрат э, Мөдәррис улы безгә бу беренче генә концерт түгел. Күп концертлар алып килә, олылар бәйрәменә дә алып килә. Мәктәп балалары белән дә, мәктәп белән дә бик зур э, тыгыз бәйләнештә тора. Э, аның бәйрәме бик зур, аның э, катнашлыгы. Без инде шатбыз, бәләкәй генә төпкел авыллардан килеп, концертлар караганыбызга, халык инде шатланып киләбез. Балалар, балалар ерак булса да, олылар җыелышып концерт дип киләбез инде, Аллага шөкер. Танышлыкай су буйлары, әллә нигә сагышлы. Башкалабыз Уфада Һәм Башкортстан җөмһүриятебезнең төрле төбәкләрендә мәрхәмәтлелек һәм меценат эшен алып баручы Меркурий ширкәтенең җитәкчеләре халкыбызны тәбрик иттеләр. В этот замечательный весенний день, этот замечательный концерт посвящен нашим прекрасным женщинам, Международному дню, женскому дню, 8 марта. Этот концерт э, организовал наш меценат, благотворитель, руководитель торгового центра «Меркурий», бизнесмен Сулейманов Айрат Мударисович. Всем женщинам красоты, здоровья, добра, счастья, всего самого хорошего. Счастья в детях, в семьях, любви и быть такими же прекрасными, жизнерадостными, как сегодня. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге программабыз ахырына якынлашты. Иң изге теләкләрдә без сезнең белән хушлашабыз. Халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе итүче шөһрәтле сәнгать йолдызларыбыз белән бүген күрештек. Ул сезләрнең өйләрегезгә дә ямь, күңелләрегезгә хуш килсен дип догалар кылмактабыз.